Яңгысыр каналында зур гаилә акциясы дәвам итә. Әлеге чарадан біз дә читтә калмыйбыз. Бүген суррогат әниләр хакында фикер алышабыз. Эфирда таяну нуктасы тапшыру. Хәерле кич, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Бүген шундый четерекле тема сайларга булдык без. Россиядә суррогат аналар эшен тыймакчы булалар. Сез моның турында ишеткәнсездер. Сенатор Антон Беляков тәкъдим иткән канун проекты хакында бүген без менә сезнең белән бераз фикер алышасыбыз килде. Гомумән алганда, Раил, менә сез ничек кабул иттегез? Әти кеше буларак, җәмәгать эшлеклесе буларак. Мен үзем яшь кеше буларактан, реалист буларактан менә бу әйтик законопроектка гомумән суррогат әнилекне тыюга каршы. Ни өчен дигәндә, хәзерге вакытта менә дөньяда статистика буенча 20% гаиләләр гомумән әти-әни була алмыйлар. Аларның балалары була алмый. Бу бит инде аңлыйсызмы? 10 гаиләнең икесе, димәк, була алмый. Ни өчен менә мин тагын бер каршы, бу беренчесе булды. Икенче яктан ни өчен каршы бу законга? Чөнки хәзер вакытта безнең президентларыбыз да, дөнья президентлары да әйтәләр, демографияны үстерергә диләр, балалар күбрәк тусын дип әйтәләр. Шул вакытта менә шушындый әйтик законопроектларны теге ниндидер уйлау фикере дәврендә эш алып барыла. Шуңа күрә мин моңа каршы. Моңа чыннан да карашлар төрле. Гомумән алганда дөньяда суррогат әнидән беренче бала 89 елда Бөек Британияда туа. Хәтта кайбер мәгълүматлар бар, Америка Кушма Штатларында 86 елда ук туган дигән мәгълүматлар да бар. Һәм Россиядә әлеге программа 95 елда барлыкка килә. Бүген статистика мәгълүматларга караганда нәрсә әйтегез, дөньяда дидегез, Россиядә 15-17 парлар бала табу бәхтеннән мәхрүм. Менә Наилә ханым, аңлатып китсәгез дә, безнең Татарстанда вазгыять ничегрәк? Беләсезме, бүгенге көндә Татарстанда мондый социаль, мондый статистик мәгълүматлар юк. Чөнки суррогат әни буларак ул бит инде хатын-кызлар консультациясендә учетта тора. Ул инде суррогат әни буларак тормый берничек тә, аның үз фамилиясе суррогат әни буларак. Монда инде генетик, биологик әти-әни бернинди дә катнашы булмый. Бу инде Зөбәйдә ханымнан соң тагын да әйтеп китер. Бу инде бала туганнан соң гына бу биологик әти-әни хөкем карар рәвешендә генә шул вакытта гына кайчан ул керә, кайчан ул теге әзер була, шул вакытта гына ул әти-әнигә шушы бала бирелә дип әйтәм инде. Бүгенге көндә тагын әйтәсе килгән сүзе, менә безнең республикада андый официаль мәгълүмат булмаса да, ел сайын менә шундый суррогат әнилеккә шул 60-70 хатын-кыз ярдәмгә килә. Ярдәмгә килә, мохтаҗ түгел, үзләре суррогат әни булырга әзер кешеләр. Юк, алар беләсезме, бу нәрсә бит инде бушка берничек тә эшләнми. Аның бүгенге көндә килешү нигезендә генә эшләнелә. Суррогат әти-әни һәм инде биологик әти-әни. Суд ашагына дип әйтүебездә, ну, иң башта шуны әйтеп узарга кирәктер. Бүгенге көндә хукукый нигезләре аның бик аныкланмаган, билгеләнмәгән. Бернинди законы да юк, тыелырга кирәк. Дигәндә мондый сүзләр йөри. Законнарда өстән генә әйтеп үтергән. Беренчедән 323 закон. Наилә ханым ул турыда белә. Ул сәламәтлек саклау турындагы закон, ул законда бераз гына тел тиер узалар ул турыда. Ләкин бер нәрсәне дә аныкламыйлар, бер нәрсәне дә ачыкламыйлар. Аннан соң сәламәтлек саклау министрлыгының 107-нче приказы бар бу турыда. Анда да өстән әйтеп узыла. Һәм инде бу мәсьәләдән инде бер аныклык кертү максатыннан чыгып тор, шушы елның 16 майында, быел менә әле шушы көннәрдә генә Югары суд, Россия Федерациясының югары суды шушы балаларның ата-аналарының билеу турындагы спорларны карау турында, бәхәсләрне карау тәртибе турында карар кабул итте. Бу карар нигезендә аерым бер шундый раздел дип бүлеге дип әйтәбез инде. Менә шушы ясалма балаларны экопродуктивный итеп ясау вакытларында һәм суррогат ана тудырган вакытта килеп туган бәхәсләрне карау тәртибе каралган. Бер караганда кытышкыч сүзләр, ясалма бала, анда суррогат әниләр, безнең татарча суррогат әни дип әйтәбез. Ул әни була аламы соң, суррогат әни? Гомумән нәрсә дигән сүз соң, суррогат әни? Мин менә врач, медик буларак кына әйтеп китәм инде. Нәрсә соң ул суррогат әни? Бу суррогат әни булырга 20 яшьтән 35 яшькә кадәрле булган хатын-кыз гына мөмкинлеге бар, һәм дә ул бик сәламәт булырга тиеш, һәм дә
аның үзенең бер сәламәт баласы булырга тиеш, һәм дә аның хроник авырулары булырга тиеш түгел, һәм ул да инде тәмәке тартып, аракы эчеп, шундый начар гадәтләрдән арынган хатын-кыз булырга тиеш. Бу инде менә социаль яктан өлгергән кеше булырга тиеш. Әйе. Аннан соң да Шул вакытта ул әни түгел, үзенә шул күрә. вакытта әни түгел. Бу инде бер баланы, кеше баласын үстерүгә бер инкубатор дип әйтәм инде, бер куыш. Монда инде менә хатын-кыздан биологик, генетик әти-әнидән алына күкәй күзәнәк, һәм әтидән алына аталандыра барысы бергә шушы күзәнәкләр, һәм яралгы барлыкка килә, шушы булган яралгыны шушы куышка кертеп куялар да, шушы сурагат әнинең, бу шушы инкубатор шушы куышта үсә. Шушы бала. Бу берничектә бу сурагат әнигә ошаган бала булмый. Генетик материал, биологик, генетик әти-әнидән булгач, бу инде менә генетик әти-әни баласы була. 100%. Эко материал булышыга, шулай бит инде. Әйе, эко ярдәмендә эшләнелә торган эш бу. Чөнки менә шушы яралгыны шул бер 2-3 көн үстерәләр дә, карыйлар да, һәм инде ул үсә, һәм инде бит бүленә башлый күзәнәкләре. Шуннан яралгы формасында шушы инкубатор әнигә, сурагат әнинең аналыгына кертеп Менә бер куялар. яктан караганда, Сәйдә абыстай, ни начарлыгы бар кебек, шулай бит инде. Ул да бит Ходай Тәгаләнең бер шундый, ул биргән бит инде безгә шундый мөмкинлекне кебек, шулай бит инде. Кайберәүләр негатив карашта, каян килеп чыга әлеге негатив караш? Халык арасында, бисмиллаһир-рахманир-рахим, халык арасында күп йөргән бирле, инде мин мондыйларын да күрәм. Байлар, бай хатыннар үзләре бала тудырасы килмичә, тулгактан куркып, менә шушыны уйлап чыгардылар. Гади халыкта бу хәлек юк. Атабыз адәмнән алып шушы көнгә хәле табигый хәл бурылган, хәзер генә тамагыбыз туйган имеш. 5 елга эш кырылык булып өстәлебездән икмәк чыкмагачыннан килеп чыкты. Менә шуңа күрә мин бу ысулга бөтенләй каршы дияр идем. Бу безнең Татарстаныбызга тап төшерә, әти-әниләребезгә тап төшерә, иребезгә үзебезне кимсетә дип алыр идем. Икенче вариантын икенче вакытта сөйләрмен инде ярар. Рәхмәт, Айслаба. Мин шуңа бу очракта бик абыстай белән килешеп бетә алмыйм, чөнки монда бүтән аналар да менә шул каприз белән генә килмиләр, бәлки чыннан да менә табибыбыз әйтеп китәр, бу чыннан да аларның физиологик мөмкинлекләре булмау сәбәпле килеп чыга торган нәрсә. Һәм мин монда бер пункт белән килешә алам. Бу чыннан да ике як өчендә, сурагат әни өчендә һәм гаилә өчендә бик зур психологик сынау. Монда кешенең бик нык әзерлеге кирәк. Менә без әйтәбез, социаль яктан җитлеккән кеше дибез. Ничек аны тикшерергә була, Айсыл ханым? Менә ничек тикшерергә була? Бу сурагат әни әзер, бу әзер түгел, бәлки бер бала белән әзер. Тикшерергә ничек була дигән сорауга мин мөмкин әйтегез, әйе. Узыйм әле. Менә тикшерү монда кирәк һәм ул зарур. Менә мин әйттем, югары суд карар чыгар дип. Анда әйтелгән, әгәр дә килешү нигезендә эшләргә тиеш, бу ана программага кертелергә тиеш, сурагат ана. Әгәр дә ул программага кертелсә, аның хукукый ягы теге биологик ата-ана өчен бик авырлыкка китереп чыгара. Менә шушы программага кертү алдыннан тикшерү тәртибе каралырга тиеш. Каралгандырмы, юктымы, Найла ханым белә торгандыр. Аның тәртибе каралган, әмма дә ләкин беләсезме, монда бит инде сурагат әни кайсы бер очракта закон бит, хукук аның ягында. Менә ул баласын табада, куыш кына булып калмый. Әйе, куыш кына булып калмый, ул рольгә кирип китә дә күп очракта. Андый баланы бирмәгән чираклар да бар, качып киткән чираклар да бар. Теге инде генетик, биологик әти-әни үз баласыннан колак кагып кала торган чираклар да бар. Менә ул безнең төбәктә юк, ул Россиянең бүтән төбәкләрендә. Питерда булган хәлләрне бит Найла апа үзебез дә ишетеп торабыз. Менә бер бала гына булырга тиеш булган, анда игезәк барлыкка килгәндә әнисенең берсен бирә, берсен бирергә әзер түгел. Менә мондый моментларны ничек хәл итәргә була? Мондый хәлләрне суда шәһәр итәргә була, ләкин суда шәһәр итәргә була шул вакытта, әгәр дә иң беренче килешү вакытында һәрбер шат, һәрбер мөмкинлек, һәрбер килеп туачак хәл язылырга тиеш пунктында шул килешүнең. Бу бит гражданлык кодексы нигезендә эшләнә торган килешү, һәм анда ата белән ана үзләрен авыр хәлгә калдырмас өчен түләүне дә тулысынча күрсәтергә тиешләр. Күпме түлиләр ул килешү нигезендә сурагат әни булган кешегә. Әгәр дә сурагат әни баш тарта икән үзенең вазифаларыннан, ул бит үзенә вазифала ул килешү нигезендә. Ул очракта нинди дә булса әхлаки зыянны эзләү, ягъни бу очракта шушы килешүне төзер алдыннан врачлар белән, юристлар белән киңәшеп, һәм менә шушы килешүне суд алдында куеп, аннан алырлык итеп төзергә кирәк.
Һәм аны төзергә мөмкин, чөнки килешүгә куелган, закон буенча куелган шартлар, алар барса гражданлык кодексында күрсәтелгән. Һәм икенче мәсьәлә, тиз генә әйтеп узам, аннан соң калганнар фикер алышырлар, ул да булса, мондый эшләрне караган вакытта карыйлар, чынлап та бу үз ризалыгы белән килешүгә кул куйганмы бу ана, һәм чынлап та әти белән әни биологик әти әниме, анда саташуда килеп чыгарга мөмкин, һәм ни өчен баш тарта бу баланы бирүдән. Менә буларны караганнан соң дип әйтә югары суд. Мәскәүнең югары суд әйтә Россия Федерациясе. Буларны караганнан соң балаларның хукукы турында конвенцияның 3-нче маддәсе нигезендә баланың интересларынан, баланың мәнфәгатьләреннән чыгып судлар кемгә калдыру турында карар кабул итәргә. Димәк, башында ук килешү нигезендә бөтен әйбер дә алдан ук язылып куела. Алдан күреп бер балага заказ булган булса, анда бит бер балага заказ, аннар ишәү тугай икән, андый мизгелләр шулай ук языла. Сыр буларак булса да безгә әйтә алмыйсызмы, якынча бәясен инде. Менә хатын-кызлар моның өчен баралар. Монда килер алдыннан интернетка кирдем, инде әзрәк караштыргаладым. Мәскәү клиникаларында суррогат әни булыр өчен, әгәр бер бала өчен, менә монда инде клиника үз өстенә ала шушы килешүләрне, шушы әни артыннан курацияны, суррогат әни артыннан, инде бала туганчы шушы биологик әтиянигә кулына тапшырганчы шушы баланы. Анда 2 бала 3 миллион 770 мең тора, бер бала 2 миллион 400 дип карадым, 400 мең дип карадым. Бездә инде безнең төбәктә андый бәяләр юк. Безнең төбәктә менә минем белүемчә, минем ишетүемчә, шул 500-дән миллионнарга хәтле. Ну монда бит беләсезме, кайсы вакытта менә шушы суррогат әнилек программасында авылда торган хатын-кызларда кайсы берсе үзләре теләп шушында керә. Чөнки ирсез кала, ялгыз кала, яшәргә урыны юк, ашарга әйбер юк, балалары үсә, балаларны укытырга кирәк. Менә шушы бала табып бирү акчасына ул шушы балаларны менә шушы сәбәпләр нәрсә этерә аларны һәм гомумән суррогат әниләрнең психологик халәте турында да без әле сөйләшербез рекламадан соң. Татарстан Яңгасыр каналында таяну нуктасы тапшыруы. Бүген без суррогат әниләр хакында сөйләшәбез. Менә рекламага китер алдыннан без бәяләрен белдек, сәбәпләр, ни өчен гомумән әниләр суррогат әни булырга ризалаша. Ни өчендер безнең гомумән алганда җәмгыятьтә Мөршидә апа суррогат әниләргә алдан ук начар караш бар. Менә ул инде начар юлга баскан кеше кебек, ничектер шулай кабул ителә. Ни өчен шундый кемгәдер мөгъҗиза бүләк итүче кеше бит бу? Шәхсән мин үзем әни кеше буларак та алай теге катгый карашта түгел. Менә безнең булган бит инде сөт әниләре, сөт әнкәсе, нишләп каран әнкәсе булмаска, менә суррогатны мин мәсәлән журналист буларак каран әнкәсе дияр идем. Менә монда безнең кунаклар әйтеп китте бит инде, төрле сәбәпләр бар. Кешенең бик каты бала булдырасы килә, әмма сәламәтлеге, мөмкинлеге моңгар шик куя. Әлбәттә Аллаһы Тәгаләнең эшенә кул тыгу әйбәт нәрсә түгел инде, име? Ансы да Аллаһ Тәгалә биргән бер. Ул бит инде ачыш, ул бит инде безнең үсеш дигән сүз. Нишләп мин моңгар бер дә каршы түгел? Аннары менә депутатларыбыз каршы килә дисез, име? Безнең инде хәзер телебезне тыялар. Безгә аерым ниндидер бер лишний шак ясарга ярамый. Инде безнең хәзер шәхси үзебезнең тәнебез өчен дә ничектер депутатлар хуҗа булып чыга. Мин шул мине борчый. Менә әйтәсем килгән, мондый караш, начар караш андый әниләргә ул 90-нчы еллардагы булган караш. Хәзерге вакытта андый караш юк ул. Һәрбер кеше үзенең тормышына үзе хуҗа. Ничек үзен тормышын күрә ул киләчәген, шулай ясый бу беренчесе. Икенчесе аннары менә бу бит инде суррогатны әни дигән сүз, ул сез әйттегез 89-нчы елда иң беренче булды бит. Бу бит алай түгел, бу бит элеккеге бурык Римнан килә торган хәлләр. Элеккеге патшалар да менә үзләренең хатыннары бала таба алмаган өчен нәсел калдыру өчен эшләнгән әйбер бу. Менә мәсәлән, әти кеше, әни кеше нәсел әлбәттә инде. Әгәр хатыннары бала таба алмый икән, башка хатын белән йоклап, алар нәсел калдырганнар. Патша үзенә балалар, оныклар калдырганнар. Хәзерге вакытта да менә әгәр әти әни үзенә нәсел калдырасы килә икән, ДНК ягыннан дип әйтәм, генетик яктан, нишләп ул андый мөмкинлеккә ия булырга тиеш түгел? Нишләп ул үзенең чын оныкларын генетик яктан күрергә тиеш түгел? Чын балалары дигән бу ысулны без кулланырга тиешле. Мин шушы шушы хәлдә булса, мин булай фикер йөртер идем. Җәмәгатем белән киңәшер идем дә,
Китәр идем мен балалар тәрбияли торган, ятим балалар тәрбияли торган җиргә барыр идем. Шуннан эзләп табыр идем кемнең әти-әниләре юл һәлакәтенә, мисал өчен, эләккән. Шуннан соң мен бу баланы алып кайтыр идем, үстерер идем. Шуннан соң аның әти-әнисенең каберен чистартырга ел сайын барганда, баламны шуның белән ияртеп барыр идем дә, инде мәктәп беренче классларга барыр алдыннан аңлатыр идем. Балам, менә син инде хәрефләрне таныйсың, әйдә укый әле, менә монда кемнәр язылган дигәшеннән, бала укыганнан соң, хәзер бөтен бала укый, әйтер идем, менә бу сине тудырган ана, менә бу синең әти-әниең. Син бик бәхетле тугансың да, сине биргәнсең, хәзер бетерим менә әйтеп. Шуны балаларга нигәдә? Менә безнең балаларыбыз юк иде. Чөнки миңа бала табарга мөмкинчелек бирмәгән Аллаһы Тәгалә. Миңа врачлар куштылар, бала таба алмыйсың дигәшеннән иптәшем дә, мин дә риза булдык да. Шушы балалар яши торган, тәрбияли торган урынга бардык та, сине сайладык балам, алып кайттык. Менә хәзер синең кем сайлата аларга? Кем сайлата? Сез нәрсә сөйлисез? Утопия. Мин шунда баланы кысар идем күкрәгемә. Ни өчен? Аңлатыр идем. Эй балам, менә беренчедән ата бала алырга теләгән ата-ана барып, балалар йортына үзе теләгән ата-анасы авариядә үлгән балаларны сайлап ала алмый. Аларга кемне бирәләр, шуны алалар. Хәлдә врачлар бирде миңа справка. Бала таба алмыйсың. Шулай булган хәлдә дә юк. Шулай булган хәлдә дә юк. Шуңа күрә мин бу ысулны сайламыйм. Менә бу әйтелгән Балалар йортыннан бала алу алай юк, җиңел түгел. Җиңел түгел. Белмичә сөйлисез бу мәсьәләдә. Ул бик авыр мәсьәлә. Үз баласын булдыра алган очракта нишләп ул балалар йортына барып бала алсын инде? Юк, булар икесе ике юнәлеш анда онсына, әгәр дә кеше теле икән, анда да барып алырга мөмкин. Ну, без икенче ягын сөйләшәбез. Кемне барып ала алмаган, ниндидер проблемалар килеп чыккан, яки теләмәгән, үз баласын, үз канын, үз генетикасын, үзенең нәселен дәвам иттерергә теләүчеләр бар. Сәламәт ана баланы үзе табарга тиешле. Бәлки бу теманы күтәрелешеннән да дөрестер, чөнки бәлки аныклык кертергә кирәктер шушы темага. Америкада бу усулны кулланучы иң актив ил, Франция, Германия, Италия, Норвегияләрендә, бөтен Евросоюзда ул тыелган. Һәм әйдәгез әле менә Франциядән бер видео язма карап узганнар дәвам иттербез. Франция кануннары буенча кеше тәне һичбер сәүдә яисә килешү объекты була алмый. Шуны әйтергә кирәк, Францияның күрше илләрендә бу тыелмаган, яисә рөхсәт ителә. Мәсәлән, Испаниядә яңа бер проблема уртага килде. Анда тудыртырып алып кайтылган балаларның Франциядә гражданствога һәм туу таныклыгына хаклары юк. Берничә ел инде әти-әниләр һәм дәүләт арасында хөкемләшүләр бара. Мин Франция кануны белән килешәм. Франциядә тыелган һәм Франция бер генә ил түгел. Һәм анда бит әйтәләр тыелгандыр ул вакытта Евросоюзда тыелган бу. Һәрберсендә аннан соң бар кайсыдыр бер илләрдә анда бар мөмкинчелек итеп калдырган. Менә бик каты шундый теге узкая лазейка дип әйтәм инде, шул хукукның бер пишмагын гына калдырганнар. Анда әгәр дә бу гаилә берничек тә бала таба алу мөмкинчелеге юк икән, бала табу, аның аналыгы юк икән ул баланың, ул очракта аның бер туган апасы я сеңлесе генә бала табырга ирекле. Бала табып бирә ала шушы гаиләгә. Менә шундый илләр бар безнең Израильдә. Бездә реаль хәл булмый, бездә шуны эшләргә. Моны бездә бит бар балаларны. Бездә беләсезме? Бездә берничек эшләнеп була торган әйбер. Менә карагыз әле, Германия һәр кемнең үз гаиләсе, һәр кемнең үз мәнфәгате. Ничек инде менә минем сеңлем миңа ничек бала табып биргә тиеш. Аның бит ире бар, аның үз гаиләсе бар. Менә карагыз әле, Германиядә хәтта бу бала белән суррогат әни арасындагы психологик бәйләнеш китергә мөмкин диелә. Алар шушы мизгелләрендә алалар, име Айсыл ханым. Менә бездә психологик бәйләнеш турында әллә ни сөйләшмиләр. Ни дәрәҗәдә моңа игътибар бирергә кирәк сезнең фикерегезчә? Хәтта үз баласын үзе тапмаган, кесар аша тапканнар турында да бит ниндидер ребёфингдер бәйләнеш турында сөйләшәләр. Әллә бу без тагын бер кат эмоцияларга бирелү генәме? Бармы берәр нинди статистик мәгълүматлар, тикшеренүләр бармы моның буенча? Минем тикшеренүләрне очратканым юк, ләкин шул ук вакытта әйтер идем, әгәр дә суррогат әни, монда ике төрле мөнәсәбәт була. Моның бер мөнәсәбәт бу шәхси мөнәсәбәт, ягъни личный сфера дип әйтик инде. Һәм икенче урын бу иҗтимагый мөнәсәбәт, общественный уровень. Әгәр дә менә шушы суррогат әни булырга риза булган хатын-кыз, менә шул шәхси мөнәсәбәтләрне иҗтимагый мөнәсәбәтләр белән бәйли икән, ягъни иҗтимагый мөнәсәбәт
мөнәсәбәтләр ул аның кешегә бала табып бирүе, бу функцияны үтәү, бу эш хезмәт башкару шикелле. Шәхси мөнәсәбәтләр ул үзе өчен яратып, бәхәтбәт белән таба баласын. Әгәр ул менә шушы ике әйберне, ике сфераны буты икән, ул баласын тапкач аның проблемалары булырга мөмкин. Һәм инде әгәр дә без бу дәвам итүне менә бу аралашуны авырга узган вакытта барлык әниләр дә эмоциональ була. Аларның барлык әниләрдә мөмкин. Әлбәттә, моны закон тарафыннан барыста языла. Ә менә алар белән эшләүче психологлар бармы? Һич шиксез. Миңа калганда пред и менә шул вакыйга булган чакка кадәр һәм йөклелек барышында психологның роле бик зур. Чөнки ничек итеп ул куя ул мөнәсәбәтләрен, нинди уровеньга күтәрә. Менә шуннан киләчәктә бу хатын-кызның ул балага тартылуы булачакмы, юкмы? Бик күп дәрәҗәдә шуңа бәйле. Биоэтика дигән сүзләрдә Ана тулгактан соң ул баланы онытмый үз гомеренә дә, ул аны кешегә генә дә әйтә алмый. Кулына бирмиләр. Табибкә сорау бар иде. Менә сез әйттегез бит бәяләрен, әйме? Бик зур бәяләр әйттек бит, миллионнар белән исәпләнә. Менә ул бармы статистика, ничә яшьтә киләләр менә ярдәм сорап, шундый ярдәмне сорап. Һәм Татарстанда ул киң таралганмы, шуны да аңлатып китегез әле. Татарстанда мондый әйберләр бар, чөнки безнең менә әйтеп киттем инде перинаталь консилиумнар эшләп килә инде. Анда инде элекке вакытта бит инде 40-тан соң бик күп бала табу юк иде. Ә хәзерге вакытта 42-дә дә табалар, 43-тә, 44-тә дә. Һәр кемнең үзенең баласын табып, үзенең баласын тәрбияләсе килә. Бу аларның фикере, бу аларның бурычы, бу аларның хакы дип әйтәм инде. Менә монда инде карап киттек, күп очракта инде кан китеп, бала тапкан вакытта аналыктан мәхрүм калган хатын-кызларыбыз бар. Аннан да инде яман шиш булып, нинди дә булса, бик каты йөрәк кан тамырлары аурулары булып, андый очракта да ничә яшьлекләр, ничә яшьтәге гаиләләр килә сезгә? Андый нәрсә бар. Репродуктивный возраст. Репродуктивный возраст дип әйтәм. Булай инде суррогат әни буларак, менә монда бит инде ЭКО ясарга тиеш булына. Монда бит инде бу яралгыны бит инде теге суррогат әнинең нине аналыгына бит инде яшь әни кирәк. Репродуктив нине бурычны узатырган сәламәт әни кирәк. Ул очракта инде 20 яшьтән 35 яшькә чаклы үзенең бер суррогат әниләр, гаиләләр. Гаиләләр төрлесеннән. Монда бар 45 яшьлек ирле хатынлы парларда, монда бар 40 яшьлекләр дә бар. Менә монда бер проблема килеп чыга бит. Менә миллионнар эшли башлый кеше гадәттә 40-тан соң. Әйе. Бу соңга калмыймы ул баланы тәрбияләргә диюе? Мин шундый. Беләсезме, менә минем күрше подъездда гына торалар инде. Алар бик зак дәваландылар. Алар кайгына бармадылар, Израильләргә хәтле бардылар, европейларына бардылар. Бу алар өчен бик соңгы мөмкинлек иде. Менә хәзер аларның, менә шушы гаилә парының хәзер ул балаларына 7 яшь, алар 1нче класска укырга бардылар. Анда кыз белән малай үсә. Алар хәзер шуның хәтле бәхетле. Алар күпкә яшәреп киттеләр. Аларның мотивация дип әйтәм инде. Яшәр өчен, эшләр өчен. Бу чыннан да мөгъҗиза бит инде. Бу бит инде аларның балалары. Менә тыңлап торганда Менә олы яшьтәге әти белән әни, психологтан сорыйм инде алайса, олы яшьтәге әти белән әни камил тәрбия бирә ала дип саныйбыз инде без, әйме? Миңа калганда камил тәрбия бирү өчен кешенең яше, моның бәйләнеше бик аз. Һәм ул гына да түгел, монда синчәләр генә түгелдер. Менә мин әни 40-тан узганнан соң, әти 43 яшендә булганнан соң туган кеше. Минем 46 яшендә тапкан, алхамдулиллаһи, шул сәламәт яшәгән. Монда идәге атмосферадан торашыннан да, хөрмәтле җәмәгать, кайчагында менә шушындай фәнни темаларга сөйләшкән вакытта монда бит инде фән шул дәрәҗәдә алга киткән кебек тоела. Хәтта юриспруденциядә, этикада, хәтта безнең әхлакый тәрбиядә без моңа җитешә алмыйбыз кебек кайчагында. Шулай бит. Менә шулай да, менә шушы безнең бүгенге сөйләшүдә ничек уйлыйсыз, менә шундый четерекле мәсьәләләрне хәл иткәндә, закон тарафына хәл иткәндә нәрсә таяну нуктасы булып торырга тиеш? Наил апа. Бала мәнфәгате. Бала мәнфәгате. Зөбәйдә ханым дөрес әйтте. Чөнки беләсезме, ул бала сәламәт гаиләдә үсәргә тиеш, ул бала мәхәббәт белән тәрбияләнергә тиеш, ул бала, менә без әйтеп киттек бит 40 яшьтә. 40 яшьтә бит әти белән әни уже икенче төрле җитлеккән. Психологик рәвештә инде аларның икенче төрле уй фикерләре, алар инде ул очракта материаль яктан да, барлык яктан да. Шуңа күрә алар инде икенче күзлек белән карыйлар, алар бу балага мәхәббәт бирәләр. Алар бу балага мөмкинлекләр күп итеп 3 бирәләр. миллионның каян алырга кирәк? 3 миллионның булмаса эшләмисең, Сәйдә ханым.
Менә мин сезне бөтен күңелем белән аңлыйм, олы яшьтәге кеше буларак. Ходай Тәгалә, Аллаһ Тәгалә ничек шулай туры китергән иде, Венераның сүзенә ышанасы килә. Менә шундый мөмкинлек биргән, анысын да Аллаһ Тәгалә биргән дип. Без шулай дип саныйк инде аны бүгенге көндә. Шулай дип саныйк. Менә бу суррогатный әниләр дигән, алар бит сау сәламәт икән, ул вакытта бу ысулны ул кулланырга тиешле түгел, законга кертергә тиешле. Законда Моның белән күбесе килешер Алай булса да бу кимсетү була. Законда бар ди бу. Законда шулай Шундый законда язылган ди. Шушы инде нукта буларак, Зөбәйдә ханым, нәрсә таян нуктасы буларак тиеш, менә шу законны кабул иткәндә, шу четерекле мәсьәләне хәл иткәндә? Монда аналарның да суррогат әнинең һәм биологик әти әнинең дә хокуклары да, бурычлары да бик төгәл язылырга тиеш. Һәм ул хокукларын, бурычларын үтәмәгән вакытта нинди җаваплылык булырга тиеш, ул каралырга тиеш. Һәм әйтергә кирәк, иң беренче чиратта мин әйтеп уздым, Наила ханым белән бергә килештек. Балам мәнфәгатен карап. Акчасы булган кеше булмаган. Менә минем юристка соравым бар иде. Бу карын әнкәсе хәзер нидә түләргә тиеш буламы инде? Налог түләргә тиеш буламы хөкүмәткә? Мин аңлап бетермәдем шунсын. Килешү буенча алган кеременә түләргә тиеш була. Ул гражданлык хокукы буенча шәрт. Бу четерекле мәсьәлә турында чыннан да бик озак сөйләшергә була. Бәлки бүгенге тапшырудан соң да әле дәвамы булыр. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.